Тәрәзәләре ватык, капоты, ишекләре, түбәсе яньчелгән. Тимер өеменә әйләнгән машина юл кырыенда ята. Монда һәлакәт мизгел эчендә була. Юлдан баручы машина каршына поши килеп чыга. Йөрүче идарәне югалта. Нәтиҗәдә ул үзе һәм аның 11 яшьлек улы шунда ук һәлак була. ЮХИДИ идарәсеннән хәбәр итүләренчә, ул кыргый хайваннар чыгырга мөмкин дигән билгене күреп, тизлеген киметмәгән. Шимбә көнне кичке сәгать җиденче яртылар тирәсендә Яр Чаллы, Зәй, Әлмәт, Түбән Кама юлында Шкода Октавия автомобиленең 39 яшьлек йөртүчесе Түбән Камадан Яр Чаллы шәһәренә таба хәрәкәт иткәндә юл аша чыгучы пошины бәрдерә һәм каршы як полосадагы кюветка төшә. Әлеге авария нәтиҗәсендә Шкода Октавия автомобиленең йөртүчесе һәм алгы утыргычта утырган пассажиры авария урынында ук һәлак булалар. В зоне действия дорожных знаков. Бу урында тизлекне сәгатенә 40 чакрымнан арттырырга ярамый һәм кыргый хайваннар дигән юл билгесе тора. Якынча мәгълүматларга караганда, машина йөртүче тизлекне киметми. Кыргый хайван пошины бәрдерә. Бәрелештән соң автомобиль каршы як полосага чыгып, читкә төшеп китә. Һәлакәт вакытында машина эчендә тагын ике бала булган. 12 яшьлек малай белән 5 яшьлек кызны хастаханәгә озаталар. Башта малайны, аннары кызны Казанга, ДРКБга күчерәләр. Хәзерге вакытта табиблар аларның хәлен авыр, әмма тотрыклы дип әйтә. Машинаны бәрдергән поши урында ук җан биргән. Ул 7 яшьлек, авырлыгы 500 килограмм тирәсе булган. Әлеге урында пошилар катнашында моңа кадәр дә аварияләр теркәлгән инде. Гомумән, быел Татарстанда кыргый хайваннар катнашында 13 юл-транспорт һәлакәте булган. Аларда 3 кешенең гомере өзелә. Татарстанның биоресурслар буенча дәүләт комитетында хәбәр итүләренчә, соңгы елларда кыргый хайваннар катнашындагы юл-транспорт һәлакәтләре саны арта. Иң еш республика юлларында поши, кыр кәҗәсе һәм маралларны очратырга мөмкин. Күп очракта алар эңгер-меңгердә, төнлә яки томанлы вакытта юлга чыга. Белгечләр сүзенә караганда, быел Алексеевск, Лаеш, Питрәч һәм Алабуга районнарында 4 пошины бәрдергәннәр. 5 ел элек республикада 9000 поши булса, хәзер 15 меңгә җиткән. Природная особенность Республики Татарстан то, что все-таки у нас не сплошные лесные массивы, а Татарстанның табигый үзенчәлеге бар. Бездә урманнар тоташ түгел, алар кырлар белән бүленә. Шуңа күрә хайваннарга юлларны да зур тизлекле трассаларында аркылы чыгарга туры килә. Шундый урыннарда алар катнашындагы аварияләр килеп чыга. Әгәр дә сәгатенә 40 чакрым белән генә барырга дигән билге тора икән, димәк, шундый тизлек белән барырга кирәк тә. Мондый юл-транспорт һәлакәтләре булмасын өчен чаралар күрелә башлаган инде. Яңа төзелә торган М12 трассасын киртә белән чикләячәкләр. Кыргый хайваннар чыга алсын өчен экодук дигән кичүләр булдырылачак. Түбән Кама телевидениесе ярдәме белән Рания Абдрахманова, Алия Хайретдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.